Шит илләрдә иминлек коюшын шәхси иминлек максатында куллансалар, республика юлларындагы күпчелек даи хезмәткәрләреннән куркып кына эләктерәләр. Шулай булмаса, 72 райондашыбызга шушы төр хокук бузу буенча административ беркетмәләр төзелмәс иде. Безнең рейдларның максаты инде юл һәлакәтләрен районда киметү. Иң беренче инспекторлар иминлек коюшларына тизлекне дөрес сайлау, шул ук инде страховой полюслар булуы тикшерү максат дип куела. Безнең бүгенге көнгә тикле ел башыннан йөзләп иминлек коюшын такмаган очраклары теркәлде. Шуны да әйтергә кирәк, без күбесенчә водитель генә түгел, шул вакыттагы пассажирларны да административ җаваплылыкка тартабыз. Иминлек коюшын шофер гына түгел, пассажир да эләктерергә тиеш булуын күпләр белеп бетерми ахры. Соклык коюшын эләктермәгән 8 пассажирга да беркетмәләр төзелгән. Мин машинага утыргаштан һәр вакыт ремень тагып берим, үзем дә, иптәшем дә. Иминлек коюшын эләктерү ул үзебезнең сәламәтлек өчен. Обязательно кирәк ремень тагып берү. Пассажирга да иң беренче шуны карыйм, пассажирны эләктерүне. Ул инстинкт ул хәзер, үзеннән үзләгә. Мин менә хәзерге вакытта вождениегә укыйм инде. Балаларга менә креслолар чыккач, удерживающий креслолар нык сөендем, тынычландым. Юл йөрү кагыйдәсе ул тормыш кагыйдәсе дип әйтергә кирәк. Юлда йөргәндә машина йөртүчеме син, пассажирмы, җәяүлеме, башкалар турында да уйларга кирәк. Бүгенгәчә район юлларында механик характердагы 23 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Юлдагы аварияларның күбесенә шоферларның игътибарсызлыгы сәбәп. Лилия Шәймиева, Динар Менхаҗев, Мөслим телевидениесе.